Табигатьнең 4 фасылы бар. Кыш, яз, җәй, көз. Һәр берсе үзенчә матур, үзенчә хисле һәм бизәкле. Әнә бит көз көнедә яфрак бураны чыккан. Яшел күлмәкле наратларга яфрактан уенчыклар эленгән. Табигатьтә һәр нәрсәдә гармония бар. Бар да килешле, бар да кирәк урында һәм кирәк вакытта. Үзем яз көне туганга яз айын аеруча яратам ди әңгәмәдәшебез Люция Нәбиуллина. Мин үзем балачакта үстем бит инде урман буенда. Безнең бәрәңге бакчасы бетүгә, елганы чыгуга урман башланадыр ия. Без тәпи йөри башлаганнан бирле шул урманга кирип һәрбер үсентенең ничек бөреләнгәнен, ничек үскәнен, чәчәк атканын күзәтеп, нәрсә ашарга була шуны ашап, җиләк җыеп, шулай үскән кеше. Шундый табигатьне яратып үстек инде без. Аннары безнең әни бик күп итеп чәчәкләр үстерәдер, шундый матур итеп инде бакчаны тутырып. Һәм безнең әнигә матур итеп авылда чәчәк апа, чәчәк әби дип эндәшәләр иде инде. Ә минем әтием балтастасы иде. Шушы матур чәчәкләрне сурәтен сызымын тактага төшереп, минем әти шушы такталардан бизәкләр кисеп, капкаларга, коймаларга, тәрәзә буйларына шушы бизәкләрне куядыр инде. Кешегә яшәгән мөхитен нык тәэсир итә. Матурлык эчке халәткә дә йогынты ясый. Матурлык күреп үскән кешенең күңеле бай, гамәлләре изге. Люция Нәбиуллина шуңа дәлил. Урманны якынайттым, үз ишек алдыма, бакчама күчердем ди ул. Безне йортына чакырды. Әңгәмәбезне дәвам итеп әкрен генә шул тарафка атладык. Саба районының Юсуф Аланы авылында 4 балалы гаиләдә 4нче кыз булып дөньяга килгән ул. 4нче класстан 10нчы класска кадәр Саба мәктәбендә укыдым. Гөлбишкә генә укыдым. Алтын медаль белән укып чыктым инде мин. Аннары Казанда медучилищега укырга кирип, анда акушерка һөнәрен алып, Саба роддомында акушерка булып эшләдем. Аннары инде үземне тиң парымны табып, Фәргать белән өйләнешеп, 2 бала үстердек. Балаларыбыз һәр үзләре тормышлы. 4 анагыбыз бар. Тормыш шулай бит инде ул, сынаулардан тора. 3 ел элек менә ирем кат авырудан соң мәрхүм булды. Хәзер инде шушы йортта үзем генә яшим. Үземне ялгыз хис итмим ди Люция Нәбиуллина. Балалары да еш кайтып йөри, күршеләре дә менә дигән. Һәр даим халык арасында иҗтимагый эшләр белән шөгыльләнә. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм штабында баш администратор-волонтер. Гомумән тик тора белми. Лаеклы ялга чыкканда тегүчеләр курсын тәмамлаган. Бүген балаларына, оныкларына трикотаждан киемнәр тегә. Ул эш белән кыш көне шөгыльләнә. Иртә яздан кара көзгә кадәр бакчасында. Ландшафт дизайнерлары курсын тәмамлаган ул. Уку дәврендә шушы үзебезнең участокка проект эшләдем. Һәм проект эшләгәннән соң инде уже теге билгеле булды инде, нинди үсемлекләр утыртачагымны, уже үсентеләрне, кустарниклар, куакларны барлаган идем инде. Һәм куаклар алып, шушылайтып утыртып, аларны үстердем. Алар үсә торды. Мин үзем дәген улгая тордым инде, бакча белән бергә үстек, матурландык дигән шикелле, улгайдык. Бакчасын 4 өлешкә бүлгән. Менә бер почмагым сары почмак бит инде бу ягы, бу розовый кызыл төстә инде. Ә монсы зәңгәр төстә, һәм монда ак төстә инде. Бу иртә яздан монда ак хостылар чыга, ак калина бульданыш чәчәк ата, һәм розалар чәчәк ата, ак чәчәк инде. Һәр берсе менә шул үз төсе белән миңа шулай матур тоелды инде. Аннары әкренләп менә контрастлар булдыра башладым. Үзенчә битеге матур килеп чыга дип инде. Менә монда бу пурпурный листная белән менә сары яфраклыны утырттым. Декоратив үсемлекләр арасына качып җимеш куаклары да үсә, үзенә җитәрлек яшелчәсен дә утырта. Үй каршында теплицасы да бар. Анда кайбер декоратив үсемлекләрне үрчетә. Аеруча гортензияләр белән эшләргә ярата. Күршеләренә, дусларына тарата, сата да. Һәр нәрсәнең җае булган кебек, гортензияларны карау, тәрбияләүнең дә үз тәртибе бар. Көз җиткәч, салкыннар башлангач, менә шушы чәчәкләрне кисеп алалар. Инде яз көнендә гортензия шушындый матур чәчәкләр бирсен өчен төптән 5 буынны саныйлар һәм артык ботакны кисәләр. Гортензия бу очракта тагы да матур булып, зур булып чәчәк атачак.
Һәр берсенең холык сыйфатын белеп эш итә Люция Нәбиуллина. Танылган бакчачыларның тәҗрибәләрен өйрәнә, заман технологияләрен куллана, күп еллыклар белән эшләргә ярата. 1 еллыктан петуния генә утыртам ди. Калина бульданеш, роза, спиреялар, берничә төр, 5-6 төрле инде алар. Гортензия тоже 8 сорты инде үсә. Яраткан эшең, шөгылең булу зур бәхет. Тормыштан ям табып яши диләр андыйлар хакында. Люция Нәбиуллина шундыйлардан, хыялларына, максатларына тугры кеше. Гөлия Садыкова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Саба районы.